31 еллык тарихы булган Яңарыш газетасы атнага бер тапкыр 4000 тираж белән чыга. Милли басма почта аркылы гына түгел, ә махсус нокталар аша да таратыла. Мондый нокталарның саны 50-гә якын. Шуның 30-ы Ижауда. Машина йөртүченең төп вазифасы язылучыларга газетаны вакытында алып барып тапшыру. Кой бер чагында соңрак калына, жоллар төрлечә була, яңгыр жава, кар жава, пробкалар булган чагында әбиләребез инде миңа шалтыратып, уже син койда сине көтәбез бит дип көтүп торалар инде. Яңарыксыз торып булмый, потому что без аны көтүп алабыз атна сайын. Ассаламу алейкум, сәмсез. Язылу нокталарын актив милләттәшләребез үзләре булдыралар. Мәсәлән, Гөлсария Фазлыева Иман Нуры мәчетендә һәм шәһәрнең 53-нче мәктәбендә 30-дан артык кешене яздыра. Мин Яңарышны инде 1991 елдан иң беренче номерларыннан бирле алам. Завод металлизида эшләдем, менә 30 ел эшләп чыктым инде анда. Хәзер менә 50 гәзит яздырда проблема, анда без 500, 600, 700 эшәр гәзит яздырадыр. Бер генә битле булса да, бик яратып укыйлар. Шуннан бирле Яңарыш. Яңарышны яздырып таратуда урам комитеты рәисләренең дә өлеше зур. Ольга Янгирова рус милләтеннән булса да, атна сайын милли басманы үз урамында яшәүчеләргә өләшә. Татарларны яратам мин. Дус халык булуы сокландыра. Ирем дә татар ди ул. Газетаның эштәлеге белән хәтта үзе дә таныша икән. Они мне переводят. Вот. Соседи переводят, я попрошу. Дальше. Ну, куда вот идешь, скажу, ну, переведите, вот так написано. Они раз прочли, мне расскажут, когда при раздаче газеты. Милли басманы таратучыларның күбесе өлкән яшьтә. Һәр атна өйдән өйгә йөрергә туры килсә дә, авырлыклардан курыкмыйлар. Гөлфәния Гатиятуллина исемлегендә 19 кеше. Барысы да төрле урамнарда яшиләр. Мен аны хәрәкәттә бәрәкәт. Атна сайын мен урман кырыйларыннан кургын таратып, бик рәхәтләнеп, хозурланып кайтам. 1-2 ел элек аякларым сызласа да, ташлыйм дигән вакытларда да ташламадым. Башкача мөмкин дә түгел. Аның язылучылары арасында Яңарышны беренче көннән үк укучылар бар. Яңарыш газетасын шуның өчен яратабыз. Анда һәр бер кешенең тормышына кагылган, язмышына кагылган, авыллардан булмасын, шәһәрләрдән булмасын, күрше күкертләр булмасын, нәрсә генә кирәк, нинди тема, дин әхлак темасымы, тазалык, сәламәтлек турында кайгыртырга кирәкме, җиләк-җимеш вакытлары җиткәч, нинди рецептлар кирәк, нәрсә ясыйсы килә, яз көз булса, ничек агачларны карарга. Аннан соң олы кешеләр без көтеп торабыз инде, котлаулар бит инде һәр бер ел номерда олы кешеләрнең күңеле бик зур, күтәрелә, балалары, кияүләре. Дөрес, Татарстаннан читтәге регионнарда милли басма тиражын саклау катлаулы, зур тырышлык сорый торган эш. Әлфирә Дәүләтова милләттәшләрен үз үрнәгендә яздыра. Елдан-ел яздыру авыр. Беренчесидән олы яшьтәге әбиләр кайсылары укый торган газетны, алар вафат булалар. Шуңа күрә алар урынына кеше табарга кыен. Яшьләр татарча укый белмәйләр. Олыраклар, уртанчылары яшьтәге кешеләр алар интернет белән хәзер. Без интернеттан укыйбыз, телефоннан укыйлар. Миңа интернет кирәкмәй, миңа живой газет кирәк. Без шуның белән үскән, шуның белән яшәйбез. Ә менә Луиза Гыйльфанова өлкәннәргә газетаны өйләренә алып килеп кенә калмый. Кайсыларына хәтта үземә укырга туры килә ди. Хочется порадовать. Менә дөньяда нәрсә творится, бөтен әйберне беләләр, все равно бу газетада барсы да чыккан, алар барсы да сөйлиләр берсе белән бөтен яңалыкларны. Бөтен аларга всякие хикияләр нравится, көтеп утыралар кайчан следующий номер була дип. Язылучыларым да күп ди Луиза ханым. Шуңа сөенә. Аларның һәрберсе милли басманы үз йортларында зур кунак кебек көтеп ала. Яңарыш инде дус дип әйтергә дә була инде. Менә уйлыйсың, что син шундый возрастта, шул үзеңнең возраст кешесе белән сөйләшкән сымак гәзит укыганда. Bir үзең менә укыйсың, кайчаганда теге сөйләп укыгандай укыйсың, иштән генә түгел. Гел тыела, что син кем беләндер утырасың, сөйләшәсең. Шунысы рәхәт. Яңарышның шундый дуслары, ярдәмчеләре шәһәрнең һәр районында бар. Тарату нокталары шулай ук Сарапул шәһәрендә, Кече Пурга һәм Удмуртиягә терәлеп торган Әгерҗе районында да оештырылган.